яңалыклар чыгарылышы үз эшин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Бер бала ауырган очракта бөтен сыйныф карантинга китә. Коронавирус укуга яңа таләпләр куя. Мәктәпкә җыенырга ярдәм. Хәйрия фондлары авыр хәлдәге гаиләләргә булыша. Республикада коронавирус инфекциясынан 2 үлем очрагы теркәлде. Саба районында яшәүче 91 яшьлек хатын-кыз 2 яклы пневмония белән район үзәк хастаханәсенә салына. Пациентның хәле көннән-көн авырая һәм хатын-кыз вафат була. Тагын бер үлем Казан кешесендә теркәлә. 60 яшьлек хатын-кыз вакытлыча ковид госпиталенә пневмония белән эләгә. Хроник авыруларның кискенләшү аркасында хәле авырая һәм ул вафат була. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 28 кешедә ковид-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын бер яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 31 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6509 очрагы теркәлде. Аларның 5297се терелгән. Әгәр дә сыйныф укучыларының берсендә ковид-19 диагнозы авыруы расланса, дистанцион укыту формасына бөтен сыйныфны җибәрергә мөмкин. Бу хакта Татарстан Республикасы буенча Роспотребнадзор идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина сөйләде. Әгәр авыру укытучыда ачыкланса, конкрет очракта аерым хәл итәчәкбез. Әгәр башлангыч сыйныф укытучысы булса, ул һичшиксез изоляцияләнәчәк һәм аның белән элемтәгә керүче кешеләр дә билгеләнәчәк. Әгәр дә бу өлкән сыйныф яисә төрле сыйныфлар буенча йөрүче фән укытучысы икән, бу мәсьәлә элемтә дәрәҗәсенә карап, шулай ук аерым хәл ителәчәк. Бүгенге көндә без педагогик составка үз эш урыннарында аралашу һәм дистанцияләрне максималь рәвештә үтәргә киңәш итәбез, дип ассызыклады Авдонина. Күп кенә ата-аналар үзләренең балаларына кирәк яракларны алып бетергән инде, шулай да барлык гаиләләр дә мондый мөмкинлеккә ия түгел. Ихсан Хәйрия фонды мохтаҗ гаиләләргә ярдәм кулы сузды һәм булачак укучылар өчен бүләкләр әзерләде. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Виктория Орлованың гаиләсе ишлем. Ул бер үзе 10 бала тәрбияли, икесе бәлик, 4-се мәктәп укучылары. Бер елдан артык аларның гаиләләренә Ихсан Хәйрия фонды ярдәм итә. Я хочу, конечно, выразить благодарность огромную благотворительному фонду благочестия за помощь, за поддержку к школе. Авыр хәлдә калган тагын 60-ка якын гаиләгә ярдәм күрсәтеләчәк. Балалар исемлеген мәктәпләр тәкъдим иткән. Инде без әзерләдек 60 бүләк, сертификат инде 2000 сумга, кайсына гаиләләр, балалар инде үзенә теләгән кирәкле яракларны, мәктәпкә кирәк яракны аерым бер сөйләшенгән кибеттә алалар инде. Мондый хәйрия чараларын 1 сентябрьгә кадәр 29 мәктәптә, Чудо-дети коррекция мәктәбендә һәм 2 гимназиядә уздыру планлаштырыла. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Эльдорадо компаниясы мәктәпкә җыенырга ярдәм итә. Моның өчен Россия электроника һәм көнкүреш техникасы кибетләре шелтәре берничә отышлы акция тәкъдим итә. Мәктәп өчен техниканы 50% ташлама белән сатып алырга мөмкин. Эльдорадо кибете үзенең клиентларына нәрсә тәкъдим итә? Тулырак алдагы материалда. Мәктәпкә әзерләнү җиңелләрдән түгел, әмма Эльдорадо ярдәм кулы сузарга әзер. Компания яңа уку ел алдыннан ташлама һәм кичектерү акциясе тәкъдим итә. Зур ташламалы техниканы 7 сентябрьгә кадәр сатып алырга мөмкин. В рамках нового учебного года для наших покупателей мы приготовили несколько предложений. В наших магазинах Эльдорадо вы сможете приобрести ноутбук, смартфон, компьютер, полностью подготовленный для учебы. Также стоит отметить, что приобретая данное устройство сейчас, вы получаете купон, который вы сможете реализовать на скидку на свой новый будущий хороший телевизор. Стоит отметить, что все эти предложения действуют также и в рассрочку. Эльдорадо кибетләрендә түбән бәя гарантиясе акциясы гамәлдә, ул барлык товарларга да шикләүләрсез кагыла. Бер үк товарны башка кибетләр белән чагыштырырга мөмкин, ә Эльдорадо минималь бәядән сатачак. Шулай ук 30 көн эчендә товарны кире кайтарырга яки алыштырырга мөмкин. Эльдорадо кибете телевизорларның, кир юу машиналарының, суыткычларның, ноутбукларның, принтерларның, шулай ук смартфоннарның һәм башка электрониканың киң ассортиментын тәкъдим итә. Как и многие другие, мы собираем своего ребенка в школу и очень рады, что попали в Эльдорадо. Здесь мы нашли смартфон для учебы, акции, скидки, все как мы любим. Спасибо, Эльдорадо. Бирдә һәркем үзе өчен отышлы бәядән техника алырга мөмкин.
Bu sizga işrəsi soңғы məğlumətimiz idi. Min Alina Valiyeva sizga oңышлы iş atnaları tilәп, sağ bulaşam. İxtibarınız üçün rəhmət. Нижегородский государственный лингвистический университет имени Добролюбова – это престижное образование мирового уровня. Изучение 3 иностранных языков при выборе любого направления. Телефон в Нижнем Новгороде 416 61 41. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф.